Сәлем, қадірлі достар, сәлем, хөрмәтле иҗат сөюче тамашачыларыбыз. Гадәттәгечә шимбә көнне йолдызлык мизгелләре тапшыруы сезнең белән бергә. Һәм без вакыт машинасына утырып, йолдызлык мизгелләре буенча сәяхәткә ашыгабыз. Бүген, дуслар, без юлыбызны җыр дөньясына тотабыз. Һәм бүген студиябызда, кадерле тамашачылар, искиткеч сәләтле җитәкче, күп санлы вокалистлар тәрбияләп үстерүче, Яшел Үзән шәһәрендә иҗат итүче, хезмәт итүче Ирина Анатольевна Веденина. Әйдәгез, аның белән әңгәмәне башлап җибәрик һәм инде җыр дөньясына тулысынча кирип китик. Исәнмесез, Ирина Анатольевна? Здравствуйте, исәнмесез. Ирина Анатольевна, гадәти сорау, тапшырыбызны шул сораудан башлап җибәрәбез инде без. Менә сез зур ансамбль һәм күп санлы вокалистлар җитәкчесе буларак үзегез иҗатка кайчан килдегез? Ничек шул иҗат юлын сайлап алдыгыз? Мин мәктәптә укыганда ук музыкант буласымны белдем, чөнки музыка миңа бик ошый иде. Һәм мәктәптән соң мин музыка көллиятенә укырга кирдем. Ә соңыннан гомер теләге буенча минем беренче ансамблем Антошки ансамбле барлыкка килде. Золотой микрофон җыр театры нигезендә. Ул театр белән Елена Лемарковна Антонова җитәкчелек итте. Менә шулай аның җиңел кулы белән без олы тормышка юл тоттык. Соңыннан инде зур студияга әйләндек, Антошки Ленд дип атала башладык. Мин гел әйтәм, менә Диснейленд бар, ул Дисней дөньясы, ә бар Антошки Ленд, ул Антошкалар дөньясы. Большие собаки гуляют ночами, если на улице дождь. Щенок прогуляется с сумки у мамы, если на улице дождь. Если на улице дождик, если на улице дождь. Если на улице, если на улице, если на улице дождь. Если на улице дождик, если на улице дождь. Если на улице, если на улице, если на улице дождь. Большие собаки гуляют по лужам, если на улице дождь. По теплую куртку щенкам и положим, если на улице дождь. Если на улице дождик, если на улице дождь. Если на улице, если на улице, если на улице дождь. Если на улице дождик, если на улице дождь. Если на улице, если на улице, если на улице дождь. Ирина Анатольевна, менә сез әйтеп үттегез. Башта сез кечкенә генә Антошки ансамбле булып, аннан соң зур студияга әйләндегез. Ә менә беренче елларда кайчан оештыгыз? Беренче очракта һәм инде беренче елларда күпме бала катнашты ансамбльдә? Без 2003 елда оештык. Башта ул 15 кешелек ансамбль гына иде. Ә инде алга таба зур студияга әйләндек. Хәзер Антошки Ленд студиясендә Ассорти, Апельсин, Арго, бу иң кечеләре. Зурлары Антошки Ленд. Хәзер инде алардан трио гына калды, Аншлаг триосы. Ә барысы бергә күпме бала? Барысы бергә 50 кеше. 50-дән 60-ка кадәр кеше студиябызда. Әлбәттә, кадерле дуслар, җырларга теләүчеләр шактый. Тик менә һәрбер кеше җырлый алмый шул. Нигә? Шуның турында чираттагы сорау. Ирина Анатольевна, менә сезнең ансамбльгә эләгү өчен нинди сыйфатлар белән килергә тиеш бала? Ничек кабул итәсез? Ничек эшлисез сез балалар белән? Шуның турында сөйләп җибәрегез әле. Сойлап алу әлбәттә тыңлау аша уза. Балада музыкаль ишетү булырга тиеш. Бала берәр нинди җыр башкара алырга тиеш. Бирелгән ритмны кабатлый алырга тиеш. Һәм инде әлбәттә теләк. Бала теләге һәм әти-әни теләге. Ике яктан да булырга тиеш. Бала теләге генә яисә әти-әни теләге генә җитми. Бердәмлек кирәк беренче очракта. Бердәм ризалык нигезендә сәләт үстерелә. Ә ничә яшьтән киләләр сезгә балалар? Балалар кечкенә булып киләләр, 3 яшьтән алабыз. 3 яшьтә балада, димәк, бала ишетә ала, бала ритмны суга ала, шулаймы? Әйе, дөрес. 3 яшьтә бала ритмны да суга, җыр да башкара ала. Менә сезгә мисал өчен Тимофей Чехирин. Ул 3 яшьтә килде һәм Кот Леопольд җырын башкарды. Искиткеч итеп. Мин аны шунда ук үземә алдым. Теперь по следам
любого. Узнавать умею я и жирафы, и корову, и жука, и воробья. Чьи-то следы петляют около лесных дорог. Это по лесу гуляют нособразцы дикорог. Ой, не то, постойте, а что-то не другой ли зверь ходил? А, это след от крокопота. Или это бегедил? Нет, конечно, да, конечно, будь уверен, не гадай. По поляне хоть снежной бакуганы пели, гай, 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 гай. Зверя по следам любого узнавать умею я. И жуков, и ворову, и, конечно, коробья. Ой, воробья! Қадірлі достар, есіңізге түсірем. Бүгін бізде қонақта Яшел Үзен шәһәрендә иҗат итүче, хезмәт итүче Ирина Анатольевна Веденина һәм Антош Келен вокаль ансамбленең төп җитәкчесе. Ирина Анатольевна, гадәти сорау һәм инде безнең тапшыруыбызның төп соравы дип әйтеп була. Беренче тапкыр Созвездие йолдызлык фестивале белән кайчан очраштыгыз сез, кайчан таныштыгыз? Біз Йолдызлыкта 2005 елдан катнашабыз. Беренче җиңүбез 2007 елда иде. Ансамблебезнең беренче урын иде. Мин ул вакытта Һәм инде менә ничек һәрбер чыгышыгыз җиңү белән, уңышлы җиңү белән аерылып тордымы? Яисә инде гел җиңү булмадымы? Занель турларда без елда җиңә идек. Бу бик күңелле иде. Финалга без 14-нче, 9-нче, 14-нче, 16-нче, 18-нче, 19-нче һәм өметләнәбез 20-нче елда да узачакбыз. Шул менә 20-нче ел турында сез әйттегез, сез һәм инде әлбәттә бүтән 11 район белән бергә түземсезлек белән көтеп торасыз. Ул Заналь этапны, без дә көтәбез ул этапны. Әзерлек ничек бара? Менә бу 20-нче юбилей елдагы фестивальгә нинди номерлар белән киләсез сез? Быел без түземсезлек белән Заналь этап җитүен көтәбез. Безнең Яшел Үзән этабын номерларыбызны күрсәтү өчен, бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган җырларны күрсәтү өчен. Патриотик әсәрләр безнең репертуарыбызга гадәти рәвештә гел кертелә. Родные наши деды, Что путь прошли великий до победы. Спасибо вам за мир над головой. Спасибо вам за счастье и покой. Пусть салюты гремят, пусть оркестры трубят, пусть на солнце знамена горят. Пусть проходят года, с нами вы навсегда. Пусть сияет победы звезда. Пусть сияет звезда нашей славной победы звезда. Спасибо вам, родные наши деды. Спасибо вам за мирные рассветы. Мы помним ваш как знамя над собой. Сквозь годы пронесем над головой. Спасибо вам, родные наши деды, за ваши задушевные беседы, за песни о дороге фронтовой, о чести и о славе боевой.
летят года, с нами вы навсегда. Пусть сияет победы звезда. Пусть сияет звезда нашей славной победы звезда. Әміне репертуар турында нешік сойлайсыз сіз ул жырларны? Өзіңіз тәқдим етесізме балаларға, есе аларның тілеклерінде қабыл етесізме? Репертуар, конечно, выбираем Репертуарны әлбәттә без бергә сойлыйбыз. Кайчак балалар үзләре җырларны алып киләләр, ярыйбы дип сорыйлар. Шул очракта мин инде балаларның җырга ярашлы техник яктан мөмкинлекләрен карыйм һәм җыр аңа рухи яктан туры килешен билгелим. Чөнки монда җырны туры китерү, характерны табу, баланы ача торган җырны табу бик авыр. Ансамбльгә җырларны мин үзем табам, сирәк чакта балалар да, ләкин без бергә сөйләшәбез, эчтәлеге буенча музыкаль авырлыклары өстендә эшлибез. Үзара килешү тапкач, өйрәнә башлыйбыз. Учим. Мы с тобой вдвоем летим, плывем в южной тишине и в морской волне. Розовый загар, цветов пожар, счастье, нежный звук нам подарит юг. Встретит нас с тобой ночной прибой, и забудем мы про печаль зимы. В небе я зажгу свой яркий свет, там на берегу я скажу привет. Лето, ты солнышком согрета. Время долгожданное и желанное. Ты золотое лето. Ты радостью вошло в сердца, и нет тебе конца. Лето — это наш гитарный пляж, свет счастливых лиц, песни звонких птиц. Лето — это мяч, летящий скач, звон гитарных струн и восторг трибун. Лето, ты солнышком согрета. Ты время долгожданное и желанное. Ты золотое лето. Ты радостью вошло в сердца, и нет тебе конца. Будем ты и я до сентября плавать и играть, петь и танцевать. Нам дела свои пора забыть. Летом и зимой будем мы дружить. Лето, ты солнышком согрета. Ты время долгожданное и желанное. Ты золотое лето. Ты радостью вошло в сердца, и нет тебе конца. Ты солнышком согрета. Ты время долгожданное и желанное. Ты золотое лето. Ты радостью вошло в сердца, и нет тебе конца. Ирина Анатольевна, менә күкрәгегездә медаль асып килгәнсез. Минем өчен бик таныш медаль, ахрысы, тик шулай да тамашачыларыбызга менә сөйләп бирегез әле. Нәрсәгә багышланган, нинди мәҗлестә кабул иттегез сез бу медальне? Шуның турында берничә сүз. Это медаль. Бу медаль тормышымда бик истәлекле вакыйга белән бәйле. Без созвездие йолдызлыкның җәйге сменасында булган чакта Кырымда, Севастополь шәһәренең төп майданында хәрби диңгез флоты көненә багышланган зур концертта чыгыш ясарга лаек булдык. Шул чакта
Созвездие йылдызлык хәрәкәте безгә менә шундый медальләр бүләк иттеләр. Бу бик бәяле минем өчен, шуңа күрә мин аны бүген киеп килдем. Шуннан да истәлекле мизгел, килешәм сезнең белән һәм безнең балаларыбызда да шундый медальләр бар, дуслар. Шул исемдә, Кырымда булган сменада барлык балалар искиткеч матур чыгыш ясап, зур концерт тәкъдим итеп тамашачыларга менә шундый матур медальләргә лаек булдылар. О которых люди спорят. И не день, не два, а много лет. Началась она так просто. Нет ответов от вопросов. До сих пор на них ответа нет. Почему стремятся к свету все растения на свете? А чего к морям спешит река? Как мы в этот мир приходим, В чем секрет простых мелодий? нам хотелось знать наверняка. Замыкая круг, ты назад посмотришь вдруг, там увидишь окна свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, прошлых бед от них не жди, камни пройденных дорог сумел пробить росток. Открывались утро двери и тянулись ввысь деревья. Обещал прогноз, пусть кто снова. В садах рожденных песен ветер легок был и весен. Дорогу звал нас за собой. Замыкая круг, ты назад посмотришь вдруг, там увидишь в окна свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, прошлых бед от них не жди, камни пройденных дорог сумел пробить росток. Если солнце на ладони, если сердце звука тонет, ты потерян для обычных дней. Для тебя сияет полночь, и звезда спешит на помощь, возвращая в дом себе друзей. Замыкая круг, ты назад посмотришь вдруг, там увидишь в окна свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, прошлых бед от них не жди, камни пройденных дорог сумел пробить росток. Камни пройденных дорог сумел пробить росток. Ирина Анатольевна әйтеп үтте. Аның зур студия, җыр студиясы Антош Келент һәм инде айрым вокалистлар да шактый. Сорау туа, кем белән эшләргә җиңелрәк? Авыррак әлбәттә ансамбль белән эшләве. Чөнки һәрберсен бер унысынга тиңләштерү бу бик күп вакытны да, көчне дә ала. Бигрәк тә кешеләре белән авыр. Колаклары әле эшкә буйсынмый, вокаль аппаратлары әле җитешмәгән. Зурлары белән җиңелрәк. Алар шул кадәр, мин аларны алтыннар дип атыйм, алар шул кадәр җырда берләшкәннәр, алар беләсезме, хәтта паузаларны да ишетәләр. Алар бер-берсен ишетәләр, җырда берәм иделәр һәм миңа кисәтүләр ясарга да кирәкми иде. Кызганычка каршы балалар үсә, зурлары күбесе китеп бетте, өчәү генә калды. Хәзер алар Аншлаг триосы, Тимофей Чехирин, Ярослав Макришин, Альберт Кадякин. Альберт Кадякин быел мәктәпне тәмамлый.
И в Байланың этом году өчен для него бик этот год истәлекле, очень чөнки ул значимый, Мөслим потому что он Магомаев победил иҗатына в багышланган конкурсе, конкурста посвященному җиңүче творчеству булды. Муслима Магомаева. Яшь буенча аерма юк иде Номинаций анда. возрастных Бер там не было. номинация Одна номинация. 60 яшьме Хоть сиңа 60 лет, 9-мы хоть 9 лет. һәм ул И он выступал Чуваш, наряду, Мари с республикаларының ат заслуженными казанган артистами артистлары белән Чувашской ССР, бер Марийской рәттә чыгыш ССР. ясады. И вот то, что он Һәм занял там 3-е место, бу это, өченче это урын бик югары. значимая победа. Say living on the 730 train and that you're heading out to Hollywood. Girl, you've been giving me that land so many times again. I guess like feeling bad looks good. That kind of loving turns a man to slave. That kind of loving sends a man right to his grave. I go crazy, crazy, baby. I go crazy. You turn it on, then you're gone. Yeah, you drive me crazy, crazy, crazy for you, baby. What can I do, honey? I feel like the color blue. You're picking up your stuff and throwing like your stuff and trying to tell me that it's time to go. But I know you wearing nothing underneath the dark coat, and it's all a show. Oh, that kind of loving makes me wanna pull down the shed. Yeah, that kind of loving. And no, I never, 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 never gonna be the same. I go crazy, crazy, baby. I go crazy. You turn it on, then you're gone. Yeah, you drive me crazy, crazy, crazy for you, baby. You turn it on, then you're gone. Yeah, you drive me. Oh, yeah, yeah. I'm gonna crazy. I'm gonna crazy. Yeah, I'm crazy. Whoa, whoa, yeah. Crazy. Ирина Анатольевна, менә мин күреп торам, кулыгызда диск, таныш йөзләр, нәрсәгә багышланган, бу нинди мәҗлес? Сөйләп бирегез әле шуның турында. Этот диск Бу с нашего диск безнең юбилейного юбилей концерта, концертыбыздан. который проходил в 18 елда 18 узды ул. году. Нам Безнең как раз төркемебезгә исполнилось нашему 15 коллективу ел 15 тулды. лет. Һәм И вот барлык по балалар желанию теләге всегда, по буенча просьбе, я мин бу передаю дискны созвездию йолдызлыкка наш диск на истәлек память итеп бүләк большой итәм. любовью Зур и мәхәббәт һәм благодарностью. рәхмәтләр белән Примите, пожалуйста. кабул Бик итегез. зур Зинһар. рәхмәт сезгә, Ирина Анатольевна. Әлбәттә, бу диск, кадерле дуслар, Созвездие йолдызлык фестиваленең музеенда аерым урын алып торачак. Без аны башкарма дирекция белән бергәләп утырып карап алырбыз. Һәм инде сезгә тагын бер мәртәбә бик зур рәхмәт. Бүләкләр ул һәр чак, дуслар, күңелгә шатлык хисләре китерә. Ирина Анатольевна, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашып килә, һәм инде һәрбер тапшыруыбызның герое, кунагы безнең балаларга, җитәкчеләргә, әти-әниләргә теләкләр юлый. Хәзер сезнең чират. Я бы хотела поздравить весь Мин народ Татарстанның Татарстана бар халкын шундый с такой зур юбилейной истәлекле и вакыйга белән замечательной тәбрик итәм. датой. ТССРның 100 еллыгы белән. Татарстана, Татарская Әлбәттә, ССР. барыбызга сәламәтлек, конечно, яңа всем иҗади здоровья, уңышлар, новых җиңүләр творческих телим. успехов, побед. Ә всего созвездие самого йолдызлыкны наилучшего. А мин созвездие юбилей, йолдызлык. яшь, Поздравить с 20 юбилеем, еллык с юбилей молодым белән юбилеем, котлыйм. 20-летием. Бар җитәкчеләргә И зур пожелать всем сәламәтлек, руководителям зур огромного мәхәббәт, здоровья, яхшылыклар большой телим. любви, всего-всего самого наилучшего. Һәм инде Ну и педагогларга да, педагогам, конечно, әлбәттә, творческих иҗади успехов. уңышлар. Зур рәхмәт. Мир непрост, совсем непрост.
Нельзя в нем скрыться от бури, от гроз. Нельзя в нем скрыться от зимних вьюг и от разлук, от горьких разлук. Но кроме бед, непрошенных бед, есть в мире звезды и солнечный свет. Есть дом родной и тепло огня. И у меня, есть ты у меня. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, о чем тревоги и мечты. Это все ты. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, что я зову своей судьбой, связано только с тобой. Но не боюсь я ни бури, ни гроз. Не страшен холод, не страшен зной. Если со мной, ты рядом со мной. Ты не грусти, ты зря не грусти. Когда вдруг станет беда на пути, с бедой я справлюсь, любовь храня. Ведь у меня есть ты у меня. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, о чем тревоги и мечты. Это все ты. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, что я зову своей судьбой, связано только с тобой. Дельнадось! Хлопайте громче! Привет всем! Попиваем, кто знает слова, песня советских времен. Ты не грусти, ты зря не грусти. Когда вдруг станет беда на пути, с бедой я справлюсь, любовь храня. Ведь у меня, есть ты у меня. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, о чем тревоги и мечты. Это все ты. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, что я зову своей судьбой, связано только с тобой. Лишь с тобой, только с тобой. Лишь с тобой, только с тобой. Менә шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Һәм без сезнең белән саубуллашып, бер атнадан телеэкраннар каршына янәдән чакырып калабыз. Исән-имин булыгыз, очрашканга кадәр. Сау булгыз.